Чираттагы котлау сәламебез Пенза шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен, 30 яшьлек юбилеен Бирюкова Нурия Сәүбән кызы каршылый. Аны бу матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Усман, балалары Әминә, Али, Зур Чиркли авылыннан кайнанасы Фагилә Сагадиевна, кайнатасы Фәрит Исмәтович, Рязань өлкәсеннән кайнапасы Зөлфия кызы Мәдинә белән, Шацк шәһәреннән кайнапасы Мәрьям гаиләсе белән ихластан котлыйлар. Без кадерле тормыш иптәшем белән әле студентлар буларак кына гаилә корып җибәргән идек. Ул заман хатыным 3нче курста, Әмин 4нче курс студенты идем. Авырлык белән башлап җибәргән тормышыбызны шөкер Аллам үзебез барладык. Хатыным минем гомер бизәгем. Ул миңа 2 сөекле баламны бүләк итте. Көн сайын матур яшәр өчен дәрт биреп, көч өстәп яши. Кызыбызга инде 8 яшь. Ул гимназиядә бик яхшы укып килә. Улыбыз әле кичерәк булса да тормышыбыз бизәге, нәселебез дәвамчысы. Кадерле хатыным, матур туган көнең котлы булсын. Алда да бергә бар авырлыкларны да җиңеп, яратып һәм яратылып яшик. Ходай биргән бәхетем син, гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине. Без икебез бер бөтен. Кулларымда синең куллар, йөрәгемдә исемең. Кавыштырды безне язмыш, күзләр генә тимәсен. Кадерле, яраткан киленебез, без сине гомердә дә килен дип күргәнебез юк. Киресенчә, син үз кызыбыз, сеңелебез сыман безгә бик якын кеше. Улыбызны бәхетле итеп, безне барыбызны да хөрмәтләп, бик матур яшәп киләсең. Безне олылаганыгыз өчен Ходай да сезне олыласын. Пензада яшәсәләр дә, алар атна сайын авылга кайтып, безгә ярдәм итеп китәләр. Әти-әнидән башка сүз дә әйтми ул. Ә инде Усманыбыз бәхетле булгач, безгә дә ул зур бәхет. Балабыз, котлыйбыз юбилеең белән. Сиңа үз һөнәреңдә югары үрләр яуларга телибез. Усманым белән бер-берегезгә терәк, таяныш кына булып торыгыз. Без сине бик яратабыз. Иртә белән уянганда кояш елмаеп карый. Әллә инде бәйрәмеңне үзенеке дип саный. Бар галәм дә сине сөя, башкача ул була алмый. Синдәй матур кешеләр дөньяга күп туа алмый. Бәхетләрең синең тулып, ташып чыксын кәсәдән. Тәмен тыеп, ямен табып, яшәсин бар нәрсәдән. Кадерле Нурия Сәүбәновна, якыннарыгызның теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә Әнвәр Нургалиев башкаруындагы матур җыр юллыйбыз. Яшьлек ул мизгел генә, башка
Get over.